Келесі тапшыру Эльмира Калимуллинаның йортында булачак. Менә сиздем мин аны. Һәрбер кешене операга кертеп утыртсаң, ул башта аңламаска да мөмкин. Кайбер вакытларда инде бәхәсләрдә булырга мөмкин. Кысаларның булуы ул бик зур илһам композитор өчен нервыгына дип тора. Зур әсәрләр ул иң зур авырлыкларда инде ул. Менә хәзер тикшерербез. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта сәләтле композитор, шын иҗат кешесе һәм Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Эльмир Низамов. Сәлам, Эльмир. Сәлам, Айгөл. Эльмир Низамов, Татарстанның иң зәвыклы композиторы, тормышын иҗаттан башка күз алдына китерә алмый. Сәяхәт итәргә ярата. Аның музыкасы 20гә якын илдә яңгыраган. Кәҗәмөгез йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, рәхмәт синең. Аллага шөкер, рәхмәт. Минем дә әйбәт, Аллага шөкер. Нинди планнар менә бу елга, 25нче елга? Яңа сәрләр, яңа җырлар, яңа проектлар һәм менә барысында күңелемдә йөртәм һәм менә бүгенге көндә алар өстендә эшлим. Ага. Менә иң көтеп алганы кайсысы? Мәсәлән, быел минем бик күп була сәяхәтләр Алла теләсә. Һәм минем музыкам төрле төбәкләрдә яңгыраячак, Россия төбәкләрендә дә, башка илләрдә дә һәм шуңа күрә менә шуларны бик көтеп торам мин. Шуңа күрә музыка язу бер шатлык, синең музыкаң яңгырый башлагач, төрле җирләрдә яңгырый башлагач, ул аерым бер шатлык әлбәттә. Шундый шатланам синең өчен. Рәхмәт, Айгөл. Бик әйбәт, Аллага шөкер. Инде бәлки үзебез эләкмәсәк тә, аның видеолары булыр дип ышанып калабыз. Төшерделәр микән? Алла теләсә. Алла теләсә булсын. Ярый, миңа калса без синең белән безнең кагыйдәләргә күчәргә әзер. Мин синең кагыйдәләрне сөйләп китәм. Киттек. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Әзерме син? Әзер кебек, Аллага тапшырдык. Киттек, алайса беренче сорауга күчәбез. Син консерваториядә эшлисең. Ие. Ул әлеге консерватория Җиһанов исемендәге. Нәҗип Гаяз улы Җиһановның туган көне кайчан икән? 15 гыйнвар, 16 гыйнвар, 17 гыйнвар, 18 гыйнвар. Миңа калса син бу җавапны беләсең. Беләм дип уйлыйм. Менә хәзер дулкынлана башладым. Минемчә, Җиһановның туган көне 15 гыйнвар. Алабыз әлеге җавапны. Әйе. Алдык җавапны һәм тере җавапны күрсәтәбез. Әлбәттә, 15 гыйнвар. Яра, беренчесе дөрес булсын. Беренчесе дөрес булсын, әйе, җайлы булсын. Миңа калса сез консерваториядә аның туган көнендә билгеләп үтәсездер, әйеме? Әйе, һәм еш кына аның таш каберенә барабыз, чәчәкләр куябыз. Кайчан концертларда булгалый шул вакытта. Шуңа күрә беләсең. Әлбәттә, Нәҗип Җиһанов безнең өчен бик зур, бик шәхес һәм композитор. Бик яхшы, Нәҗип Җиһановның инде мирасын, хәтерен саклыйбыз. Аллага шөкер. Һәм күчәбез киләсе сорауга? Әйдә. Әйдә, киттек. Россия композиторлар берлеге сайтында синең ничә әсәрең бар? Алар анда бик күбәү. Гомумән үзеңнең әсәрләреңне ничә дип уйлыйсың? Бик кызык сорау бу. Чөнки мин бер качанда утырып санаганым юк аларны. Әлбәттә, бездән композитор берлеге еш кына сорый. Сез менә күпме яздыгыз, син ел сайын нәрсәдер җибәреп торасың, ул туланып тора. Һәм төгәл мин белмим. Һәм минем өчен бу саннар бик кызык. Менә хәзер күпме, нинди сан миңа ошый, менә шул сын гына әйтә аламдыр инде мин. Әйт әле. Ну булсын 179 булсын. 179 дигән җавапны алабыз һәм тере җавапны күрсәтәбез. Юк, 175. Әле 179-га җитеп бетмәгән. Миңа калса бу елны Алла берсә инде ул тулыр да. Беренче булып нәрсә сөйләсәң, дөреслекме, гамәлме?
Булсын дөрестлек. Булсын дөрестлек, әйме? Дөреслеккә сиңа сорау бирәм. Син ихлас күңелеңнән дөрес итеп җавап бирергә тиеш буласың әлеге сорауга. Сиңа бит инде заказ ясыйлар. Әйе. Җырга, музыка язырга, әйме? Һәм әлеге музыка язу вакытында сине кысаларга кертәләр. Шул менә кысаларга кертүгә ничек карыйсың үзең? Мин аларга беләсем бит ничек карыйм. Ул минем өчен баланс булырга тиеш ул әйбердә. Беренчедән, дедлайн дигән әйбер инде ул. Менә бу кысаларның булуы, ул бик зур илһам композитор өчен. Чөнки ул сине инди, ул сине этәрә ул эшкә. Ул менә шундый кысалар булмаса, ул мөмкин сузылырга, айларга, елларга ниндер менә шундый әсәр язу. Һәм шул ук вакытта бик кысан вакыт ул шулай бик зур стресс композитор өчен. Ул бик зур стресс. Шуңа күрә менә ул китәләр булырга тиеш дип уйлыйм мин, ләкин алар зур булырга тиеш дип уйлыйм. Бик кысан булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Менә шул критерийлар, алар бит сиңа критерий бирәләр. Менә шулай булырга тиеш, әйме? Нинди критерийларны син яратмыйсың? Бөтен киртәләр, алар, чынлап әйтсәм, ул сиңа ниндер азарт кына бирә. Ул кызык. Уен шикелле була. Әйе, әлбәттә, анда озынлыгы булсынмы, яисә нинди инструментлары булсынмы. Мин яратмыйм бер әйберне генә. Мин яратмыйм кеше сиңа ышанмаган вакытта. Ул менә бөтен адымыңны тикшереп тора, бу ничек була, бусы ничек була, бу нигә шулай, бу музыканың менә бу ахыры нинди булыр икән, эш вакытында. Эш вакытында. Әлбәттә. Менә кеше сиңа менә шулай ышанмаса, ул нервы гына дип тора ул. Дип тора инде. Син бит инде мине чакырдың, димәк син миңа ышанырга тиеш. Әлбәттә, сораулар, ниндер тәкъдимнәр булырга мөмкин, һәм менә эш беткәч, кеше инде әйтә ала, менә монда бәлки менә шулайрак эштә була, мәсәлән, режиссер театрга, музыка язган вакытта, яисә кинога. Гомумән менә ышану кирәк кешегә. Кеше сиңа ышанса, ул бер яктан зур җаваплылык миндә уята, һәм икенче яктан ул зур илһам уята миндә. Әйе. Иң менә авыр эшләнгән әсәрең әлеге вакытка нинди дип уйлыйсың? Һәрбер әсәр инде үзенчә авырдыр ул. Ул авырлыкны чагыштырган вакытта гына аңлап була. Авыр инде зур әсәрләрне эшләргә. Чөнки зур әсәр ул илһам гына түгел, ул әле зур хезмәт, ул дисциплина. Аны бер-ике көндә утырып язып булмый. Ул атналар буе, айлар буе, еллар буе син кабат кайтасың, тагын язасың, дәвам итәсең. Зур әсәрләр ул иң зур авырлыкларда инде ул. Ярый, аңлашылды. Рәхмәт, бик зур, бик ачык иттереп җавап бирдең. Без синең белән күчәбез киләсе сорауга? Жиганов белән минем дөрес җавапларым дип уйлыйм мин. Карыйбыз инде. Арфи радиосы сайтында бер мәкалә бар синең турында. Әлеге мәкаләдә сине кем белән чагыштыралар икән? Тылсымчы, ислемайчы, хат ташучы, хәзинә эзләүче. Тылсымчы, ислемайчы, хат ташучы, хәзинә эзләүче. Булар барысы да метафора. Хат ташучы түгел, тылсымчы түгел. Я ислемайчы, лә хәзинә эзләүче. Син әлеге мәкаләне укыдың? Әйе, мин мәкаләне хәтерлим. Ләкин менә бу образларны төгәл әйтә алмыйм. Минемчә, хәзинә эзләүче. Ислемайчы бик кызык, бик матур, ләкин хәзинә эзләүче булсын. Сөйләп алдык, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Ислемайчы. Менә сиздем мин аны. Менә әзрәк кенә теге тыйымлау инде эшли башлый хәзер, әйме? Ярар. Бик әйбәт. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Киттек. Хәзер
Нәрсә сөйлибез? Дөреслекме, гамәлме? Ну, булсын гамәл. Иә, булсын гамәл. Име? Минем шундай бер кызыклы бер гамәлем бар. Әле без композициядан бик ерак китмибез. Мин сиңа хәзер бер сайтны ачып бирәм, һәм анда безнең булачак шундый викторина. Әлеге композицияларны кереш өлеше буенча сиңа белергә кирәк булачак. Мин сиңа бирәм викторинаны. Һәм син әлеге уеннарны уйнатып инде, музыканы уйнатып, бергә тиеш буласың. Синең 4 вариантың бар анда. Мин басам да һәм аннарсын менә шуны сайлыйм. Әйе. Киттек? Киттек. Бетховен бу? Аха. Дөрес. Дөресме? Әйе. Дөрес. Бу Хабанера инде әлбәттә. Кармен дөрес. Кармен, әйе. Бу Чайковский. Бу әсәрне мин бик яратам на тройке. Әйе. Менә мин үзем эшләп караганда әлеге викторина ансын белмәдем. Карменны белдем. Хәзер. Бу Мусорский. Ночь на Лысой горе. Әлбәттә. Бу тапшыруны студентларым караса, кызыллык китерәсе булмас. Әйе. Хәзер булса. Бу Моцарт. Как семечки. 40-нчы симфония. Так. Бу әлбәттә Сен-Санс, Аккош, Лебедь. Һәм Анда барысы 12 композиция. ну, әлбәттә инде бусы безнең яраткан Щелкунчик. Һәм бусы Бах. Ария Баха. Шундай җайлы. Әйе. Сабах. Хәзер бусы. Менә Бусы венгерский танец, Брамс. Һәм там бер вариант. Бусы Моцарт, соната, до мажор. мин шок катып тыңлап утырам. Хәзер бусы. Аха. Бусы Грик. В пещере горного короля. Биттеме? Бетте. Бигәйбәт. Барысын да белдең. Карале, менә шул бүтән музыканы белү, әйме, ул бит инде аны башта тотырга кирәк. Ул ничек сиңә? Ну, ничек Уку инде син барышында. бит инде әлбәттә уку барышында, әлбәттә син яраткан эшең белән шөгыльләнгән булгач, вакытта әйе. син бөтен нәрсәне истә тотырга тырышасың. Кайбер әйберләр бит инде аны гомумән музыкант кына түгел, аны минемчә һәрбер кеше бергә тиеш дип уйлыйм мин. Ул бит безнең рухи байлык. Әйе. Һәм шуңа күрә кеше бит инде шуның белән аерылып тора. Безнең мирасыбыз бар, бөтен кешеләрдә, әдәбият булсын, музыка булсын. Әйе. Шуңа күрә ул безне байта гына. Шулай дөрес әйтәсең. Менә бу җырлар, җыр дим һаман, әйме. Менә бу музыкалардан кайсысы синең яратканы? Син инде әйттең бугай Чайковскийның. Әлбәттә мин гомумән Чайковскийны бик яратам. Анда берничә тапкыр иде Чайковский. әйе. Һәм ул аның времена года дигән шундый цикл бар фортепиано өчен. Һәм ноябрь айы мин аны әле уйнаган да идем, әле училищеда укыган вакытта Чайковскийны мин бик яратам. Да. Әле яратканнары тагын Рахманинов һәм Яхин, әйме? Әйе. Әйе, алар инде безнекеләр дип әйтеп куймам. Рәхмәт бик зур. Шундый шәп булды. Менә шулай итеп кенә бөтенесен белеп бардың, бик яхшы. Күчәбез синең белән киләсе сорауга? Ярымы граммда синең ничә постың бар? Саныйбыз, әйме? 7156, 7256, 7356 яки 7456. Ничек дип уйлыйсың? Мин әлбәттә белмим, һәм теге юлы дөрес җавабы булды иң киме. Бу юлы булсын иң күбе. Иң күбе 7456. алдык җавапны. Шул булсын. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк, уртасында иде. 7256 постың бар. Әйе, 200 постка гына әзрәк оялаштык. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Илмир, Әйе. нәрсә сөйләбез? Дөреслекме гамәлме? Ну булсын дөреслекме? Тагын дөреслекме? Әйе, әйдә чиратлаштырып барыйк. Шулай бар. Ярый. Минем синең белән блиц уздырасым килә. Монда була бер варианттан, ике варианттан берсен сайларга кирәк булачак. Һәм менә сиңа кайсы якын, шуны хәзер беләбез. Киттек. Син тиз дә җавап бирә аласың, әзрәк кенә ачык та җавап бирә аласың, монысы синнән тора инде. Үз музыкаңны тыңлау яки уйнау?
Тыңлау. Тыңлау. Ни өчен уйнау түгел? Чөнки бөтен музыкаларны уйнап булмый, кайбер әйберләрне тыңлысы килә. Менә мәсәлән, ниндер җырчы искиткеч аны яздырган һәм тыңлысы килә битен тавышны. Мин әлбәттә уйный алам аны, ләкин кайбер вакытларда инде тыңларга хәтрәк яисә оркестр булсын. Әлбәттә тыңлау. Әлбәттә. Ярый, бик әйбәт. Кахва яки чәй? Чәй. Чәй. Сөтле чәй? Юк, сөтсез. Сөтсез. Мәтрүшкәле? Мәтрүшкәле яисә лимон белән, алма белән. Минем иң яраткан чәем алма белән. Аны сирәк шулай хәзер чәй эчәләр, сирәк. Ләкин мин турап алма белән чәй эчәргә яратам. Менә өйгә кайткачтан миңа да шулай чәй эчәргә кирәк. Кем шулай эчмәгән, эчеп карагыз. Эчеп карагыз, әйе. Ярый, бик әйбәт. Менә яңа әйбердә белдек әле. Рахманинов яки Яхин? Авыр сорау бу. Икесе дә бик кадерле, икесе дә зур шәхес, икесе дә музыка дөньясын шул хәтле бизәгәннәр. Һәм мин әйтәм Рахманинов, чөнки Яхин да Рахманиновтан илһам алган дип беләм. Шуңа күрә булсын Рахманинов. Ярый, сөйләдек, бик әйбәт. Орган яки пианино? Әлбәттә пианино, чөнки ул минем беренче дустым. Һәм пианино белән эш итәм, еш кына. Төп уен коралың инде синең. Тагын кайсы уен коралларында уйный аласың? Уйный беләсең? Органда? Орган. Һәм бүтән була юк, чөнки ничектер бүтән кешем киткән иде фортепианога. Гитарада уйнап караганың бармы? Уйнап караган бар, әлбәттә. Яшь вакытта. Әлбәттә, бүтән инструментларны тотып караган бар. Ләкин профессионал килеш мин фортепианога уйнадым. Сиңа композитор буларак ул кирәк инде. Бар инструментларны тотып карап белү аларны. Ярый. Хәзер татар соравы дип әйтегез, шәкшәк яки бәлеш? Бәлеш. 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 Бәлешне сыйыр ите, ат ите, нәрсәсенә яратасың? Сыйыр ите дә, ат ите, каз ите әлбәттә. Ләкин минем иң яраткан бәлешем ул баллы бәлеш ул. Ул риз белән була, ул йөзем белән була. Аның иң зур сире май күп булырга тиеш анда. Эх, менә май, шулай инде, но. Чит илгә сәяхәт итү яки Россия буенча сәяхәт итү? Барысы да кызык. Барысы да кызык. Әгәр сөйләсәк, шул хәтле зур. Шуңа күрә безнең беренчедән Россиябыз ул шул хәтле зур. Аның гомерең җитмәс бөтен төбәкләрне күрү өчен. Һәм дөньяда инде әлбәттә ул миңа бик кызык. Шуңа күрә икесе дә. Монда мин сайламыйсың. Сайламыйм. Ярый. Соңгы сәяхәтең кая булды? Соңгы сәяхәтем мин булган идем Эмиратта. Әйе. Анда да бик матур. Иссе яки ләкин матур. Фатир яки йорт? Шигәйтергә бик яхшы йортың булса, үзәктә фатирың булса, шуңа күрә миңа барсы да бик кадерле. Но мин йортта үскән бала. Мин йортта үскән кеше, шуңа күрә йорт дип әйтәм, ләкин фатир да бик җайлы. Икесе дә булсын бездә, барыбыз. Амин. Барыбызда да. Амин. Шулай булсын. Әйе. Изге теләкләрдә калыйк. Алылар белән эшләү яки яшьләр белән эшләү? Мин әле үземне яшь дип саныйм. Шуңа күрә яшьләр белән эшләү ул әлбәттә кызык. Ләкин алар белән эшләгән вакытта син ниндидер ачышлар эшләргә мөмкинсең. Чөнки ул буында үз тәҗрибә, бездә үз тәҗрибә, кайбер вакытларда инде бәхәсләрдә булырга мөмкин. Һәм шул вакытта син ниндидер ачышлар ясарга мөмкин. Һәм шуңа күрә менә шулай дип әйтәм. Ярый, бик әйбәт. Эт яки песи? Песи. Песи. Мин дә песине сөйләр идем. Карбыз яки кавын? Мин карбыз кешесе. Мин кавын кешесе. Кичкә булган вакытта гомумән кавынны ашамый идем нишәктер. Мин аны яратмый идем. Хәзер әлбәттә яратам. Икесен дә ашый алам. Но менә балачактан киләчтер карбыз якынрак. Карбыз. Август айы. Август айы. Карбыз рәхәтләнеп, име. Ах. Тизрәк килеп җитми. Кашык белән. Ярый, менә шундый блиц опрос булды, блиц сораулар булды. Име, рәхмәт, бик зур инде ачык итеп җавап бирдең. Син тагын яңа кырларыңны да ачтык. Күчәбез килә сорауга. ВКонтакте социаль эшләрендә синең аккаунтың бар. Әлеге аккаунтта синең яраткан җырың дигән бер бүлек бар. Анда менә анда нәрсә тора икән? Кайсы тора икән? Пение птиц, разное, та, что трогает струны моей души, звуки весны. Мосын беләм кебек,
хәтерлим кебек пение птиц. Пение птиц дип әйтәсең, әйме? Әйе. Та, что трогает струны моей души түгел. Була язмас идем, дип уйлыйм мин. Әйе. Белмим менә шо язсам. Синең сүзләр- Мин хәзер барып үзгәртәм. Шулай булса. Ярый. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес әйтәсең, пение Әйе, птиц. әйе. Бу мен калса инде бик элек язылган нәрсә Бик тирәме? элек бу менә теге регистрация узган Әйе, вакытта әйе. гына бәлки Язылган бусын да нәрсәләр. үзгәртергә кирәктер әле. Нәрсә дип куяр инде менә хәзер? Мин куяр идем мен. Әйе. Әле язылмаган музыка. Менә шулай дип куяр идем мин. Илһамландырырлык. Шундый менә. Бәлки Әйе. менә хәзер үзгәртермен. Әйе, кирип язырга кирәк, әйе, тапшырдан соң. Бик әйбәт. Ярый, син дөрес җавап бирдең, без синең белән күчәбез. Ниһаять. Әйе, ниһаять. Икенче. Ярый. Күчәбез киләсе сорауга. Съемкалар башланганчы мин инде синең белән сөйләштем синең концертың турында, әйме, Илмир Низамов һәм дуслар концерты. Әлеге концертта барлыгы ничә номер бар иде? 2 ел элек булган иде бу концерт. 27, 28, 29 яки 30. Хәтерлим кебек. Ул концертта 29 җыр иде. 29 җыр иде. Шул истә менә шулай истә калды. Минем нишәптер. Ярый, алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 28. 28. Әйе. Ну, мин карадым YouTube вариантын, әйме? Һәрбер номерны чиратлап язып бардым. Һәм 28 чыкты. Финальный, анда финал җыры 2 иде. Иң башта барысы бергә җырладылар, аннары соң Татарстан турында бер. Әйе, Татарстан турында булды, һәм икенчесе әйе, Өмет йолдызы. Нишәп 29 минем истә тора? Бәлки мин ниндер җырны 2 җырга бүләмдер. Бәлки. Ярый 28. 28. Әйе. Җавапны алдык, без ялгыштык һәм күчәбез дөреслеккә кәмәлгә. Дөреслек яки гамәл кайсын сөйләсәң? Буйлы булсын гамәл. Әйдә, гамәл булсын бик әйбәт. Гамәлне сөйләдек, әйме. Хәзер сиңа бер кызык гамәл әйтәсем килә минем сиңа, әйме. Хәзер без синең белән. Бәлки дөрестлек. Юк. Уже сайладык. Димәк, Эльмира Калимуллина белән сез бик якын дуслар. Иҗатташлар, әйме, ул синең музыкаңда дип әйттең. Хәзер без аңа шалтыратабыз. Һәм Әйдәгез. хәзер син үзеңнең музыкаңа яздырасың клип, яки әйтергә мөмкин кино төшерәбез хәзер дип әйме, мин шул кинода төшәм дә, аннары музыка да язам. Һәм әлеге бер эпизодны шунда төшерергә куштылар, сорадылар инде синең өендә төшерергә дип. Өен бирер микән сиңа, йортын бирер микән төшерергә? Шулай дип миңа әйтергә кирәк аңа. Әйе. Төшерә алабызмы, режиссер синең йортыңны сырый дип. Әйдә. Белмим. Әйдә, менә дуслыкны хәзер сыйбыз. Ул әле күчте генә йортына. Беләм, әйе. Менә безгә шундый әле ремонты бәлки ясалып та бетмәгән, әле төзелә генә торган йорт. Менә шундый яңа йорт кирәк безгә дип әйтергә кирәк. Һәм инде әлбәттә бу бушлай. Мин хәзер шалтыратырга кирәк аңа. Так. Әйдә сынап карыйк. Алса? Шалтыратып карыйк. Без ышанып торабыз, агаларыбызны кылып. Гомумән сезнең шаярту уровень ничек? Бер-берегезнең юморны аңлайсызмы? Әлбәттә. Алай булмаса эшли алмассыз дигезме? Аңлыйбыз кебек, менә хәзер тикшерербез. Так, шалтыратам. Әйе, киттек. Алло. Алло, Сәлам. сәлам. Ничек хәлләрең? Все нормально? Төрлечә. Нәрсә булды? Авырысыңмы әллә? Әйе, Ой, ну уже Алла. более-менее. Более-менее. Аллаға шүкір. Так, Слушай, дело есть. давай. У меня есть задача снять небольшое видео на свежем воздухе, Эльмир. Тут меня просят Так. очень сильно. Но это надо видео снять с тобой, и это видео нужно снять в твоем доме, очень просят. У меня шундай мемкинлек бар ма? Как ты думаешь? Кайчан? Конечно, бар. Ну, на следующей неделе. Вообще без проблем. Супер. Слушай, и как раз сенің йортыңны күрсәттердек біз бітін кішіге. Матур иттеріп. Ура! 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 Эльмира! Сәлам. Сәламнәр! Бу килде китте шоу.
Так, үзілді. Үзілді. Можно перезвонить, әйтергә инде. Хәзер әйтик. Әйе. Атул хәзер әзерләнә башлар. Әйе. Иләрне җыштырып, бәлеш пешереп. Балы бәлеш пешереп. Әле авырый әле, чынлап та. Әйе, җанашым. Хәзер. Син мине не подвела, дин. Менә, шадарта. Ярар. Язып та җибәрәм. Супер. Алло, минем монда интернет начар. Аңладым. Ага. Нәрсәгә төшерергә кирәк соң? Бу махсус килде китте шоу өчен төшерергә кирәк, Эльмира. Так. Это была проверка твоя. Да, Эльмира сәлем. Айгөл бу. Килде китте шоуда. Тизрәк терелегез. Әйе, мин бит Эльмир дигәндә сразу же идәндә. Инде, әйе. Аягыннан да. Шулай инде. Рәхмәт бик зур. Менә син дуслыгыгызны әзрәк тикшердек. Давайте. Рәхмәт сиңа, давай. Рәхмәт. Пока. Ну, менә. Менә шун дус. Ну, әйдәгез төшерик. Әйдә төшерик. Киләсе тапшыру. Киләсе тапшыру Эльмира Калимуллинаның йортында булачак. Әйе. Бик әйбәт. Эльмир Низамов та булачак. Өмет Йылдызын бергә матурлап җырларбыз, уйнарбыз. Әле ул вакытларда килеп җитер. Әйе. Гомумән минем иң яраткан җырларымның берсе ул әлбәттә тормыш тузаны. Тапшырылган хатлардан. Әйе. Аңлыйм. Һәм Син Өмет Йылдызы. шахит идең ул җыр туган вакытта. Ул җыр туган вакытта дөресендә шаһит идем һәм менә ничә тапкыр тыңласам да инде күпме еллар үтте, әйме? Ничә тапкыр тыңласам да Гүзәлнең җырлавын, синең уйнавыңны Рәхмәт. Ул үземә бик кадерле җыр. Әйе. Тормыш тузаны кагалада кире белмәс күңелемә. Җанга керә торган. Рәхмәт бик зур. Эльмираны сынадык, сезнең дуслыгыгызны шулай сынадык. Күчәбез киләсе сорауга. YouTube аккаунтыңда иң беренче кертелгән видео нинди иде икән? Алар менә барысы да беренчесе менә шу иң башта. Иң башталар торалар, барысы дөрес, әйе. Ну нишләптер? Мин уйлыйм. Гульнора Рахимова бүгенге көндә ул Гатина, безнең опера җырчыбыз инде, танылган опера җырчыбыз. Аксыл җыры. Мин Алтын Казанны язган гына идем. Ул әле опера студиясы, консерватория аны куйган гына иде. Һәм шул видеоны мин элеп куйдым кебек. Шулай дип сизәм мин. Сөйләбез. Юк. Гульнора Рахимова песня Аксыл дип уйлыйм. Шулай дип сөйләбез. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес. Фәррин исеңдә шәпләп калган әле. Әйе, шул истә калды. Истә калган, әйе. Менә шул опера турында да сөйләшеп киттек әле. Күптән түгел Анджелина Джолиның Мария исемле фильмы чыкты. Мария Каллас турында, әйе. Ул интервьюда әйтә, опера ул гомумән элитар сәнгать булырга тиеш түгел. Опера ул булырга тиеш һәрбер кешегә дип әйтә, әйме? Һәрбер кешене тыңларга тиеш, аңларга тиеш дип әйтә. Менә сиңа ничек? Үзеңә ничек? Опера ул элитар сәнгатьме? Әллә ул һәрбер кешегә дә булырга тиешме? Шуны беләсең. Әлбәттә, тарихи яктан инде ул элитар сәнгать. Ул аны аңлар өчен барыбер кешене ниндидер башта белеме булырга тиеш. Һәрбер кешене операга кертеп утыртсаң, ул башта аңламаска да мөмкин. Нишләп ул шулай җырлыйлар, нишләп шундый музыка. Һәм менә таныша, әлбәттә кеше операны яратырга мөмкин. Һәрбер музыкаль стиль булсынмы, яисә жанр булсынмы, ул үзенә бер тел. Син телне белмәсәң, син ул телне аңламыйсың. Менә операда ул шулай музыкаль тел, һәм әлбәттә мин монда бик килешәм Анджелина Джоли белән. Опера бөтен кеше яратса, опера белән таныш булса, мин шат кына булыр идем. Безгә дә күбрәк эш булыр иде опера язар өчен. Һәм минемчә, кеше үзен ул сәнгать белән таныштырга тиеш. Беренчедән әлбәттә аны идея тыңлап була, ләкин һәрбер театраль жанрны инде әлбәттә театрда күрергә тиеш. Яисә инде шундый танылган оперларга барырга кирәктер. Яисә татар операсына менә шулай йомшак кирип китер өчен ул дөньяга. Шуңа күрә яшәсен
опера. мәңгі. Яшасын музыка. Яшәсен музыка. Рәхмәт, бик зур. Синең белән бик матур әңгәмә алып бардык. Әйме, без инде һәрбер кунагыбыздан сорыйбыз, безнең яшь буынга нәрсә әйтә алыр идең? Нинди теләкләрең бар икән? Иң зур теләгем үз-үзеңә ышанырга һәм хыялларыгызны тормышка аштырырга, куркмаска, алга барырга. Ничектер еш кына кеше бит шикләнә, ниндидер куркулар туа. Бер нәрсәдән куркмаска, тырышырга, күп эшләргә һәм елмаеп үз яраткан эшеңне эшләргә. Шундый матур сүзләр булды, дуслар, сезнең җаныгызга, тәнегезгә, йөрәкләрегезгә керсен әлеге сүзләр. Безнең тапшырыбыз ахырына килеп җитте. Безнең сиңа бер матур гына бүләгебез бар. Менә шундый матур бер кәнәфи. Без синең белән матур кәнәфиләргә утырып, әңгәмәләр алып бардык, матур темаларга сөйләштек. Инде безнең тапшырыбызны әле кәнәфигә карап, исеңә алырсың дип ышанып Минем калабыз. идеялә шундый сары кәнәфи бар. Зур. Бу менә бу хәзер кичкенә нәрсә булыр. Карале, менә күчүк безсең. Туры килде. Туры килде, Рәхмәт. Рәхмәт сиңа килүеңә. Инде дөресен дә шундый рәхәт кеше, дөресен дә иҗат кешесе. Дуслар, инде сезгә дә әлеге әңгәмә ошагандыр дип ышанып калабыз. Безнең барлык социаль ширкәтләребезгә дә язылыгыз, комментарийлар языгыз, лайклар куйыгыз. Без барысын күреп барабыз. Яңа очрашлар тагын да булсын дип ышанып калабыз. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур чакырган өчен. Дуслар, безгә бүген чын мәгънәсендә дөрестән дә иҗат кешесе Эльмир Низамов килде һәм китте. Сау булыгыз.